Бу бим 4-нче ел ул хуҗасына киек кышларны тотарга булыша. Олег Сурылев аучылар нәселеннән, балачактан ук әтисе белән урман кырларда йөргән ул. Дед, у него отец тоже был охотником. Бабам да аучы, әти мине үзе белән 9 яшымнан ала башлады. Хәзер улым үсеп килә, аңа да кызык бу. Аудан көч туплап кайтабыз. Бернинди тавыш чыгармыйча эт шулай басып торса, хуҗасына ул кышның тапканын белдерә. Махсус әмердән соң канатлар янына йөгереп бара, аучы инде ичеп китүче кышка ата. Аның түшкәсен эт хуҗасына алып килеп бирә. С супругом теперь это наш семейный такой отдых. Пименовлар гаиләсе өчен ау ял икән. 7 ел элек Виталий хатынына эт бүләк иткән. Соңрак дүрт аяклы дусларының ау эте икәнен беләләр. Бу шөгыльләре шуннан башлана да инде. Нигездә этләре болында яшәүче кышларны таба. Бүгеннән Татарстанда берничә дистә киек кышны ауларга ярый, ә кызыл китапка кертелгән зур шилди хрустан кебекләрне аулаучыларга җинаять җаваплылыгы яный. Хәзер Татарстанда 60 меңнән артык кешедә аучылык билеты бар. Быел аучылык таләпләрен бозуның 160-тан артык очрагы теркәлгән. Документлар уларга тиешаларын это разрешение на охоту, путевка. В закрепленных охотничьих угодьях, общедоступных угодьях только разрешение. И охотничий, естественно, охотничий билет и разрешение на оружие. Більше дан дурмага хатле бу штраф була инде, нарушение правил охоты, за нарушение способа охоты. Это сес охотится то мында була инде лишение права охоты дуртелга хатле. Сазлык болында яшәүче киек кышларга эт белән ау 2 сентябрьгә кадәр рөхсәт ителә. Этләрсез 5 декабрьгә кадәр чыгарга була. Моның өчен Татарстанда 100-гә якын аучылык урыннары бар. Алия Сабирова, Рамзил Гарипов, Яңа